Менә тагын килеп җитте. Эй, мөбарәк җомга кич. Җомга кичтә кич утыру борынгыдан калган иш. Әни әби кич утырган, укып Йосыф китабын. Мөселманга, без татарга газизрәк ни тагын? Җитү кызлар кич утырып чигү чиккән бирнәгә. Җомга кичне без югалтмыйк, карамыйча бернигә. Җомга кич ул җыелуга әйбәт сәбәп. Бер дигән. Җомга кичнең ипле яме тулсын әйдә һәр өйгә.